Эфирде яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина, иң элек бүгенге тапшырууның төп темалары хакында. Куркулар гел булды. Киргәндә дә йөрәкләр дилдерәп торды. Долкынлануларын җиңеп, беренче имтиханнарын тапшырдылар. Бүген Чаллыда мәҗбүри фән рус теле буенча 2000-гә якын укучы сынау тотты. Тагын 2 ай һәм Тукай яр буе танымаслык булып үзгәрергә тиеш эшләрнең барышы белән шәһәр мэры танышты. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Чаллыга Кытайдан кунаклар килде. Безнең шәһәр аларны нәрсәсе белән кызыксындыра, Гүзәл Шихапова ачыклады. 27-дә 14 йортында яшәүчеләр подъезд түбәсе ишелер дип курка. Ни өчен хәбәрчебез ачыклады. Ленинград өлкәсендә урланган Чаллыда табылды. Инспекторлар 4 ел элек югалган машинаның эзенә төште. Бүген Россия күләмендә чыгарылыш сыйныф укучылары рус теленнән мәҗбүри бердәм дәүләт имтиханын тапшырды. Чаллыда 2000-гә якын кеше сынау тотты, шуларның 49-ы имтиханнарын узган ел бирә алмаганнар, 142-се һөнәри белем бирү уку йортларында укучылар. Шәһәр буенча имтихан тыныч узды, кагыйдә бозу очраклары теркәлмәгән, шулай да бер укучыга беренче ярдәм күрсәтергә туры килгән. Барысы турында тулырак алдагы сюжетта. То есть какой написала или нет? Я в том-то дело не знала, какой написать, уродливых или уродливых. Сәнгать күлиятендә укучы студентлар сорау тудырган биремнәр турында фикер алыша. Бүген алар да 11-нче сыйныф укучылары белән бергә имтихан тапшырды. 3 сәгать ярым эчендә 25 биремне эшләргә кирәк иде. Иң авыры инша язу иде ди кызлар. Минем өчен сочинение иң авыр булгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки анда үз фикереңне язырга кирәк. Экзамен әзерләнгән җайлырак та булды, уртачарак дисәм дә була инде. Но куркулар гел булды. Киргәндә дә йөрәкләр дилдерәп торды, чөнки син монда нәрсәкә буласын белмисең, күз алдыңа да китермисең. Имтихан бирү пунктлары 7 мәктәптә оештырылды. Экзамен вакытында бер укучы үзен начар хис итә башлаган. Дулкынлану сәбәпле кан басымы күтәрелгән. Аңа беренче медицина ярдәме күрсәтелде. Гомумән барысы да тыныч үтте ди оештыручылар. Имтихан барышын федераль инспекторлар, җәмәгать күзәтүчеләре, мәгариф белгечләре тикшерде. Аудиторияләрдә видео күзәтү җайланмалары урнаштырылган. Шуңа да кагыйдә бозу очраклары теркәлмәде ди белгечләр. Сейчас, благо, у нас есть все средства. Хәзер укучылар кагыйдә бозарга ярамаганлыгын алдан белә, шуңа күрә алар тыелган предметлар кулланмый да. Мәктәп тәмамлану турында аттестат алу өчен рус теленнән имтихан тапшыру мәҗбүри. Аның нәтиҗәләре 15 июньгә кадәр билгеле булачак. Имтиханны бирә алмаганнар 27 июньдә кабат тапшыра ала. Киләсе сынау 2 июньдә математикадан узачак. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хабибуллина, Тимур Әхмәтнов, яңалыклар. Тагын 2-3 ай һәм Тукай яр буе танымаслык булып үзгәрергә тиеш. Шәһәрдәшләр һәм Чаллы кунаклары өчен махсус фотога төшү урыннары ясалачак. Биредә үк ачык террасалы кафе булачак. Шәһәрнең яңа һәм иске өлешен тоташтыручы зур күпердә ерактан күренеп торырга тиеш. Бусы шәһәр мэры тәкъдиме. Наил Мәгъдиев шимбә иртәсендә төзекләндерү барышы белән танышты. Урыннан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы. Отдых, все те пожелания, которые были, картины, благоустройство, общественные туалеты, все, что тут говорили мы на публичных слушаниях, все должно лечь уже в документ. Шимбә иртәнге сәгать 7 шәһәр мэры әйтүенчә Тукай яр буен төзекләндерү быел мөһим эшләрнең берсе. Монда рейдлар атна саен планлаштырылган. Әлегә проектка төзәтмәләр кертү мөмкин. Аларның берсе бер көнлек күргәзмә дип атала. Ул нәкъ менә җәмәгать тыңлаулары вакытында яңгыраган иде. Один из них это вот выставочный такую часть, вот такой вот можно здесь экспозицию временную организовать, которая вот на самом деле на этой площадке. Да, на этой площадке вот это вот. Есть уже и готовый навес. Вот. Второй момент, мы сейчас с Федерацией альпинистов. Выставка одного дня называется, да? Да, выставка одного дня. Здесь могут быть у нас очень много всяких художественных училищ, всяких, ну, как творческих коллективов. Әмнә бетон стеналарга килгәндә алар өчен дә проектта урын бар. 8 метрлы бу кормаларны альпинистларга биргән ниятлиләр. У нас вот эта вот подпорная стена высотой 8 метров. Было бы уникально ее с другой стороны пляжа использовать как скалодром. И проводить здесь масштабные соревнования. Тукай яр буе табигатьнең матур урыннарыннан берсе булып тора. Төзекләндерү аркасында ул югалмаска тиеш. Киресенчә максат матурлыкны ныграк ассызыклау. Шуңа күрә яр буена күзәтү мәйданчыклары ясаячаклар.
Нәқ шушы орында зур булмаган стоянка барлыкка киләчәк. Күзәтү мәйданчыгы да биредә булачак. Ә инде биредә яр буена якын орында зур булмаган гади генә кафе ачылырга тиеш. Һәм анда килүчеләр менә бу батырлыкны рәхәтләнеп күзәтеп утыра алачак. Төзекләндерү барышында Мәләкәс елгасы аша үтүче зур күпергә дә җитди игътибар бирелә. Аны тотып торучы баганаларны матур итеп бизәү, ә инде күпер астын ябык һәм уңайлы урынга әйләндерү бурычы куела. Есть, может, желающий, кто хочет оставить свой шедевр. Это не из той серии, здесь был Вася с Петей. Давайте подумайте. Точно здесь должен быть свет вечером. Эта точка должна быть притягательная. Наил Мәхдиев Мәскәү тәҗрибәсен куллану яклы башкалада ут белән яхшы уйныйлар. Бу исә шунда ук халык игътибарын җәлеп итә. Тукай яр буе этаплап төзекләндереләчәк. Быел Тәүбә мәчетеннән алып 70 йорты каршына кадәр мәйдан реконструкцияләнә. Никаких нет опасений по... Бүгенге төзүчеләр тарафыннан 25 миллион сумлык эшләр башкарылды. Ял көннәрендә дә эшлиләр. Якын арада җәмәгать туклануы оешмаларын урнаштыру буенча карар кабул ителәчәк. Тукай яр буен төзекләндерү өчен республика 100 миллион сум акча бүлеп бирде. Хәзер эшкә оешма предприятиеләрендә җәлеп итәргә телиләр. Мэр әйтүенчә, бүген бизнес белән бу хакта конструктив сөйләшү бара. Исенханова, Тимур Әхмәтнов, Яңалыклар. Шолуға Қытайның Сычуан провинциясынан телевизорлар жетіштіруші ірі ұйышма вакилләре келді. Шәһәр алдыңғы үстерілішлі территориясымен алғаш резидент боларға тілеушілер соны арта бара. Бүгін келген қонақларының да мақсаты шолы білән яқыннан танышып, береде жетіштіру үшін ұйыштыру. Қытай делегациясына экскурсияны республика премьер-министрі Илдар Халиков һәм шәһәр мэрі Наил Мәхдиев уздырды. Очрашуда хәбәрчебездә булды. Қытай кунакларына шәһәрдәге сәнәгать паркларын күрсәттеләр. М7 трассасы янында урнашкан Шаллы паркында эшләр өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Төзелеп беткәч, аның мәйданы 500 мең квадрат метрны тәшкил итәчәк. Кытайда телевизорлар җитештерүче Гуандун оешмасы вәкилләре алдан ук эшчеләр өчен нинди шартлар тудырылуы белән дә кызыксынды. Шаллыда тулай тораклар, кунакханәләр, уку йортлары җитәрлек, эшчеләр хокукларын якларга профсоюз оешмалары да ярдәм итә. Мы можем встретиться с представителем профсоюза, Павлом сам скажет. 他会可以跟那个国会代表人见面，你看他们会具体说这些条件。Они тоже приветствуют приход иностранных инвесторов сюда и с пониманием относятся ко всем вопросам, которые есть. Шаллыда сәнәгать парклары җитәрлек. Кипмастер мәйданында хайыр заводы уңышлы эшли. Тизен развитие паркы әзер булачак. Хәзер шәһәр өчен инвесторларны җәлеп итү мөһим. Шуңа күрә республика хакимияте белән берлектә алар өчен барлык шартларында булдыру максатын куйганнар. Город Набережные Челны. Шаллы моно шәһәр безгә җитештерүне төрләндерергә кирәк. Автомобиль җитештерү белән генә чикләнмичә башка секторларны үстерү мөһим. Шуңа күрә Кытай Республикасы белән актив эшчәнлек алып барабыз. Алдынгы үстерелешле территория резидентлары өчен зур ташламалар каралган, алар кайбер салымнардан азат ителә. Шуңа күрә Кытай кунаклары да мондый мөмкинлекне югары бәяләде. Без Татарстанга беренче тапкыр килдек, 2 паркта булдык. Шәһәр һәм республика хакимияте инвесторларга ярдәм итә, бу күренеп тора. Кытай делегатлары үзләренең экскурсиясын Алабуга икътисади зонасында дәвам итте. Татарстан шетел техникасы җитештерү өчен уңайлы мәйданмы, нәтиҗәләр соңрак чыгарылачак. Әмма бу безнең соңгы килүебез түгел дип белдерде Кытай кунаклары. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 27-14 йортында яшәүчеләр подъезд түбәсе ишелер дип курка. Ни өчен хәбәрчебез ачыклады. Ленинград өлкәсендә урланган Шоллыда табылды. Инспекторлар 4 ел элек югалган машинаның изенә төште. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. 27-14 йортында яшәүчеләр подъезд түбәсе ишелер дип курка. 20-нче подъезд түбәсенең терәк баганалары җимерелә башлаган. Урынга хәбәрчебез чыкты һәм биредә башка проблемалар барлыгы да ачыкланды. Челны строй ремонт идарә итүче оешмасында безгә терәк ролен үтәгән баганаларны узган елда ук ныгыта башладык дип белдерделәр. План буенча әлеге подъездны язын гына тикшергәннәр, әмма шәһәрдәшләр зарланудан туктамаган. Баганалар ярылып беткән, баскычлардан халай чыгып тора. Монда буярга кирәк, ишекләрне алмаштырырга кирәк, алар инде күптәнгә. Баскычларны төзекләндерсеннәр иде, биредә картлар, балалар, пенсионерлар яши, инвалидлар да бар. Бу пандуска да охшамаган, эстакада, коляскалар белән менеп булмый. Коммуналчылар 20-нче подъездда төзекләндерү эшләренә якын арада кирешәчәк. Трек конструкциясын төзекләндерү белән генә чикләнмичә, баскычларга да ремонт ясаячаклар. Шундый ук эшләр 14-нче, 20-нче, 23-нче, 25-нче подъездларда да көтелә.
опасность от разрушения этого. Әлеге тирәк конструкциясына ишле куркыныч янамый, аның тышкы ягына гына зыян килгән. Без аны штукатурлыйбыз, буяйбыз. Подъезд төбен быел 30 июньгә кадәр төзекләндерәбез. 18 подъездның тирәк баганаларында да дефектлар бар. Бирдә дә төзекләндерү үткәрелсен өчен идарә итүче оешмага гариза язарга кирәк. 27-дә 14 йортына агымдагы ремонт ясалган. 2018 елда бу йортка капиталь ремонт үткәрелергә тиеш. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Яңалыклар. Ленинград өлкәсендә урланган автомобильне Чаллыда тапканнар. Шушы көннәрдә инспекторлар Шулман һәм Вахитов проспектлары шотында чит ил машинасын туктата. Аны исә 4 ел элек урлаган булганнар. 30 яшьлек шәһәрдәш аны кыйммәт булмаган бәягә ПТС-сыз һәм кулдан язылган ышаныч кагазы буенча узган елның ноябрендә сатып алган. Все документы вам ПТС все давали, да? Не было ПТС? Только свидетельство о регистрации. А договор составляли? Договор составляли. Или после? Ничего, бумажный не составляли? Инспекторлар машинаны ориентировка буенча туктата. Шундый ук Mazda Юхидинның мәгълүматлар базасында урын алган. Тикшерү барышында машинаның номерлары ялган булуы ачыклана. Аны экспертизага җибәрәләр, хәзер җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. В ходе экспертизы было установлено, что... Экспертиза нәтиҗәләре буенча әлеге машинаның 2012 елда Ленинград өлкәсендә урланган булуы ачыкланды. Аның йөртүчесе 1986 елгы шәһәрдәш. Ул тикшерү өчен үзәк полиция бүлегенә китерелде. Балалар катнашында юл һәлакәтләре арта. Ел башыннан гына да аварияларда 50 яшь шәһәрдәшебез зыян күрде. Узган елларда Шлюзовый урамында булган җитди юл транспорт һәлакәте аларның чираттагысы. Машина руле артындагы 31 яшьлек хатын-кыз юл кагыйдәләрен буза, каршы як полосага чыга һәм Lada Granta машинасы белән бәрелешә. Һәлакәттә 4 пассажир зыян күрде. Алар арасында 11 яшьлек бала да бар. Ул хәзер хастаханәдә. К сожалению, ребенок перевозился. Бала махсус утыргычта булган, тик аның сертификаты юк. Нәтиҗәдә нәкъ менә шул фактор хәлиткеч роль уйнаган булырга тиеш. Баланың кабыргалары сынган, баш миенә зыян килгән. Бу елларда Бәткедә янгын чыкты. Күңелсез хәл вагон-сервис предприятиесе тирәсендә була. Оешма нефть эшкәртүче заводлар өчен цистерналар әзерли. Янгынны сүндерүгә 1 сәгатькә якын вакыт кирәк була. Ярдәмгә 50ләп кеше җәлеп ителә. Рәсми булмаган мәгълүматларга караганда, биредә вагон яна, зыян күрүчеләр турында мәгълүмат юк. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре аңлатма бирүдән тыелып тора. Шәһәрдәшебез велоспортчы Илнур Закарин Giro d'Italia узышларыннан төшеп калды. Финишка нибары 40 чакрым ара калган иде, ул егылып җитди имгәнде. Спортчыга шунда ук медицина ярдәме күрсәтелде. Аның умрау сөяге сынган. Исегезгә төшерәм, узышларының 19-нчы этабы алдыннан Илнур Закарин гомуми нәтиҗәләр буенча 5-нче урында иде. Чаллыда Рус җыры проектына нәтиҗә ясадылар. Кичә якшәмбе көнне КамАЗ мәдәният сараенда конкурсның гала концерты үтте. Быел ул славян язуы һәм мәдәнияте көненә Чаллы җирлегенең 390 еллыгына багышланды. Оештыручылар әйтүенчә, конкурста катнашучылар саны елдан-ел арта. Репертуар киңәя. Быел анда 60-тан артык укучы чыгыш ясады. Төрле номинацияләрдә җиңүчеләр билгеләнде, аларга диплом һәм истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Я рада, что есть участники. Концертта катнашучыларда күп, җиңүчеләр дә шактый. Быел бары дипломант исеме генә алдык дип борчылмагыз. Конкурс бар, ул киләсе елларда да дәвам итәчәк. Бүгенге менә шулар дүшәмбе алып килгән яңалыклар белән сезне мин Роза Хабибуллина таныштырдым. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз.